Исәнмесез, дуслар! Минем исемем Гөлназ Сәфәрова, сез мин тапшыруын карыйсыз. Сез безгә һаман килеп җитә алмыйсызмы? Алайса без сезгә үзебез киләбез. Бу атна герое Айдар Садыков. Ул яхшы киенә, ул стиле, ләкин ул үзен икенче яктан ачырга тели. Мин тапшыру бу эшне башкарырга әзер. Кем? Бу мин тапшыру, Айдар абый. Ачыгыз, килдек. Гөлназ, ачам, ачам, керегез. Лифт күтәрелә торган арада иң еш бирелә торган сорауларыгызга җавап бирәм. Безнең тапшыруда катнашыр өчен 18 яшь тулган булырга тиеш. Барлык хатларыгызны түбәндә язылган адрес буенча юлларга кирәк. Исегездә калдырыгыз, язып алыгыз, кабат-кабат сорамас өчен. Әлеге тапшыруда хатын-кызлар да, ир-атлар да катнаша ала. Әйткәнемчә, бүгенге героебыз ир-ат, хәзер без аның өенә кереп, аның үзе белән танышырбыз, шулай ук гардеробын да карарбыз. Иртән иртүк кем йөри? Иртән иртүк мин тапшыру йөри. Киләм, киләм. Ачам, ачам. Айдар абый, исәнмесез, ничек хәлләрегез? Аллага шөкер. Килеп җиттек сезнең янга да. Көтеп тордым, әйдәгез. Әйдәгез, керәбез. Урамда салкындыр. Айдар абый, менә сез безгә хат яздыгыз, инде безгә килү теләген белдердегез. Ә сез болай да стильле, мин беләм сез ничек киенгәнегезне. Менә хәтта безне өйдә дә сез шушындый жилеткаларда каршы аласыз, димме? Ә ни өчен кирәк сезгә бу үзгәреш? Ну, Гөлназ, рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Беләсезме, мин бит менә олы кеше инде, димме, мин шундый күбрәк классика киемнәрен киям, галстук, бабочкаларны. Чөнки хәзер бит бик күп стильләр. Минем заманча киенәсем килә, прическамны әзрәк заманча ясасым килә. Хәзер бит мин ниндидер полубокс, ул теге беренче, икенче класска мәктәпкә барганда балалар алып бит яса, полубокс менә безне ничек өйрәттеләр, без менә шулай йөрибез. Әллә нинди матуррак прическа яса булса, мин риза булыр. Ну, миңа беләсең нәрсә ошый? Менә сезнең социаль челтәрегезне, инстаграмыгызны күзәтеп барган кешеләр моны сизгәннәр һәм беләләрдер дип уйлыйм. Сез экспериментлардан курыкмыйсыз? Курыкмыйм, курыкмыйм. Сез ниндидер бикинида фотога төшә аласыз, әйе, менә карагыз дип, Сез ниндидер башыгызны менә болай итеп теге чәчегезне мунчала кебек ясасалар да, сез алай төшә аласыз, сез курыкмыйсыз. Селфи да ясарга яратабыз, әйдәгез. Селфи ясарга, әйдәгез селфи. Селфи ясап ясап җибәрик әле, башлап җибәрик тапшыруны. Башта нинди иде? Беләсезме, Гөлназ, мин экспериментлардан курыкмыйм. Минем менә чөнки маникюр ясыйсым да килә. Мин курыкмыйм милирование ясарга. Син менә шундый стилистлар булса, инде маникюрлар буенча мастерлар булса, мин эксперимент. Әлбәттә бар. Хәзер кайбер кешеләр теге нәрсә дип уйлап куерга мөмкиннәр. Дуслар, без 21 гасырда яшибез һәм ир-атлар да үз артыннан карарга тиеш. Шул ук бармаклары, тырнаклары барысы да чиста, пөхтә булырга тиеш. Бигрәк тә кеше янында эшләп, кешенең күз янында, күз угында йөри торган кешеләрнең. Шуңа күрә без, Айдар, сезне бүген нәкъ менә ир-атлар территориясенә, ир-атлар салонына алып барырбыз, андагы этаплар белән соңрак таныштырырбыз. Ә хәзергә без якыннан сезнең белән танышып алыйк әле. Садыйков Айдар Фарут улы, 1968 елның 2 сентябрендә Казан шәһәрендә туган. Белеме югары, башта Казан театр училищесын тәмамлаган, соңрак Санкт-Петербург шәһәренең театр сәнгате академиясендә белем алган. Армиядә хезмәт иткән. 1989-2004 елларда Казан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләгән. Хәзерге вакытта шәхси бәйрәмнәр оештыру һәм алып бару, экскурсияләрдә гид булып йөрү белән шөгыльләнә. Өйләнгән, өч баласы бар. 29 яшьлек кызы Кәүсәрия, 27 яшьлек улы Тимур һәм 4 яшьлек улы Арыслан. Икенче хатыны Алинә белән уллары Арысланны үстерәләр. Айдар тиз кызып китүчән, эш сөючән һәм тырыш. Аквариумдагы балыкларны, фокуслар ярата. Күп сөйләшеп, сүзендә тормаганнарны күрә алмый. Инде ир-атлар салонына юл тотканчы, башта Айдар безне гардеробыгыз белән таныштырыгыз әле. Күрсәтик әле тамашачыларга, ничек киенәсез, алайса без әйттек тә, теге ул классиканы күбрәк сайлый, үзен икенче төрле ачырга тели дип. Ә нинди классика, нинди кәчтүмнәр киясез хәзер? Барысын да, барысын да, дуслар, сезгә күрсәтәм. Так, Айдар абый, күрсәтегез. Ачып җибәрегез. Ой, күрсәткән. Юк, инде сиңа күрсәтәм. Мин тапшыру контроль ясыйм. Әдәмисезме мине, юкмы? Без, мин уйлавымча, анда хәзер костюмнар, костюмнар, күлмәкләр. Эшегезгә, әйттем бит, кагылышлы киемнәр, әйме? Хәзер кибетләрдә әз саталар, матур костюмнар миңа килешкән костюмнар. И менә мин бу костюмны Казанда тектердем. Тектердегез? Да, и еще портнойда. Сез моны үзегез сайлыйсызмы, яисә сезгә стилист сайлашамы? Стилист миңа булыша. Мин профессионаллар белән генә сөйләшәм. И беләсезме, менә монда, чөнки менә галстук белән менә бу рәсем ул килешергә тиеш. Менә һәм бу Ә мин монда бер тонлырак галстук сайлар идем. Вот, әйдәгез, стилистыгыз. Әйдәгез сайлагыз. Тагын, менә театрга барганда мин менә бу костюмны киям, итальян костюмы. И беләсезме, менә костюм. Ничек матур, карагыз. Матур, ой, монда карагыз әле, менә. Подклад. Менә подкладка, менә карагыз, менә подкладка. Мин гел иң беренче чиратта ир-атларның костюмнарының подкладына игътибар итәм. Ну, күбрәк мин монда күрәм күбрәк кара костюмнар, әйме? Кара. Кара. Ләкин Айдар, сезнең бер плюсыгыз бар. Менә бу, бу озын, озын бу, әйме? Озын, ие. Менә миңа нәрсә ошый, һәрбер кара костюм ул шушы берәр нинди ачык төстәге яулык белән бизәп куелган, әйме? Төс өстәлгән. Төс күрәбез. Сез беләсезме миңа бу яулыкны кем бүләк итте? Бүләк Кем? Александр Васильев. Александр Васильев. И тарих, мода тарихчы, историк моды. Менә бу бабочка белән. Бу бабочка белән и бу яулыкны менә монда дип монда язылган бит менә дә. А, Эф Сен-Лоран. Эф Сен-Лоран. Күреп торам, сез ак костюмнарда яратасыз. Ну, болар инде бер 10 ел элек тектерелгәннәр ахрысы, әйме? Ничә? 10? Нинди 10 булсын инде? Менә юк, менә. Фасонны шулай? Фасонны бу классика дип атала. Нинди 10 ел булсын инде? Менә монда карасагыз, бу индивидуальный покров, покров монда алтын җеп белән язалган АС. АС, Айдар Садыков дип, Да, ие, ие, ие. Я, бу пластрон дип атала. Беләсезме, Бизәкләр яратасыз, күреп алдык. Монда бизәк, име? Менә монда бизәк, монда бизәк. Бизәкләр яратасыз, димәк. Мин беләсезме, мин күзәтим әле. Менә монда да бизәклим, менә шундый менә матур таш белән. Бу образыма инде бер 7-8 ел бар. Алыштырасым килә, но миңа әйтәләр, юк, менә бу костюмны киеп килегез. Менә шулай. Кеше ияләшкән инде моңа. Ияләшкән. Мин алыштыра риза булам. Айдар абый шундый иҗат кешесе, карагыз әле менә моны. Карагыз әле нинди ботиночкалар, нинди бәтинкәләр чигелгән. Болар махсус чиктердегезме боларны? Махсус чиктерелгән. Менә бу чып-чын иҗат кешесе, күрәсезме? Монда чәчәкләр. Әле мин сезгә тагын бер момент, мин анда күрәм носкилар. Ой. Миңа шундый ошый. Менә, менә каян башлана зәвык дигән әйбер, уйлап карагыз. Монда ак һәм кара носкилар гына түгел әлеге гардеробта, әйме? Без күрәбез, монда борчак төшерелгән носкилар да бар, әйме? Чәчәкле. Франциядән алып килгәннәр миңа бу. Франциядән? Ие, ие, ие. Ох, нинди күзгә күренеп тора торган носкилар. Яшел. Кызыл. Ә боларны кая киясез? Бу урамга чыкканда, кибеткә барганда, очрашуларга. Монда менә бер дә кимәгән йокларым бар. Менә. Заманча менә шундый менә хәзер бит кияләр менә шундый, шундый. Гомумән, ир-атларның ноские никадәр күбрәк, шуның хәтле яхшырак. Чөнки ир-ат ноские көненә 3 тапкыр алыштырса да артыгы булмый. Әйе, иртә, кич, көндез 5 тапкыр тагын да яхшырак. Шуңа күрә хатын-кызлар юып өлгерегез, киптереп өлгерегез һәм ир-атларыгыз менә шундый матур Юк, мин носкилар белән аякларымны сөендерегез. үзем юам. Хатыныма юам. Супер, әйме? Юк, мин кул белән юам. Үзегез Юкларым юк, машина түгел. Күрәсезме, җәмәгать? Әйе, чөнки аннан бөтен носкиларны бергә юып, бергә машинага салып юа башласаң, алар шулай ук рәте китә. Монда да үзенең нюанслары. Айдар абый, беләсең нәрсәгә игътибар иттем? Гардеробыгыз тулы, ләкин тулы ул костюмнар белән генә, ә менә ниндидер урамда кия торган шундый свитерлар күрмәдем мин монда, джинсылар. Сез ул стильгә мөрәҗәгать итәсезме? Что-то свитерларым юк да шикелле. Чөнки бөтен нәрсә эш белән бәйле, имеш, шушы костюмнар да бар менә, ну ниндидер шундый менә. Бар, имеш, бер свитер таптык без. Бер свитер менә шундый. Бу шундый караңгы гына. Караңгы гына, да. Димәк, аңлавымча, сезгә шундый портрет хәзер төзесәк, сезгә анализ ясасак киемегезгә, эшлисез. Эшегез бәйле сезнең костюмнар белән. Шуңа костюмнарга мөрәҗәгать итәсез. Яратасыз сыйфатлы һәм яхшы киемнәрне. Ләкин Айдар бит әле ул яшь әти, аның кечкенә баласы бар, аның яшь хатыны бар, шуңа күрә ул алар янында йөри торган яшь егет булырга тиеш. Шуңа күрә минемчә монда инде casual киемнәр, casual стиле җитеп бетми. Инде әллә каян күренеп тора торган свитерлар теге зәвыклы, әйеме? Джинсылар. Ничектер мин прическаны да әзрәк кенә классикадан җибәрер идем, әзрәк кенә менә. яшьләрчәрәк ясар идем, әйме? Ләкин бу минем генә фикерләрем бар бит әле безнең тулы бер команда, бар безнең стилистыбыз Лениза Черскова инде күптәннән безне көтеп тора. Бар безнең чәч ясаучы мастерыбыз Мира, шуңа күрә Айдар, китик, үзгәреш этапларын башлап җибәрик. Башлыйбыз. Үзгәреш этапларын башлап җибәрәбез. Без Портос ир-атлар чәч тарашханәсендә һәм һәрвакыттагыча безнең дә Мира каршы ала. Мира, сәлам. Мира креатив, күреп торасыз. Мира заманча, шуңа күрә ул прическаларында башка төрле итеп эшли белми. Заманча креатив прическалар көтә безне алда. Һәрвакыттагыча без көзгене каплап куябыз. Ә менә хәзер Айдарны чакырырга әзербез. Айдар! Айдар, рәхим итегез. Утырыгыз, Айдар. Ир-атлар монда теге чәч кистерергә генә килми, ир-атлар монда ял итәргә килә. Кофе белән шулай бит, димме? Теге свитерны кигән Айдар, чөнки бүтән свитер юк, диде ул. Мин сезне беләм бит, алып баручысыз. Мираның туен алып баргансыз бит. Шаяра. Мира, ничек итеп күрәсең Айдарның чәчен? Классик алып баручы. Ул республиканың беренче кешеләре алдында алып бара, әйме? Президент каршында да чыгыш ясый, министрлар каршында. Шуңа күрә аңа бик үк теге чәчне буятып, инде креатив күрермен дип уйламыйм мин, әйме? Мин аңа классик прическа ясыячакмын. Монда юл итәсе килә. Юл ачасы килә. Юл ачасы, әйе, менә матур иттереп, яшәртеп китә ул. Аннары Ә менә бу челочка. Ул челочка төшә дә, ул аны кайбер вакытны Айдар абыйлар күтәреп тә куя өскә, стильле булып торсын өчен. Но күп очракта ул төшкән аска. Каты аласы килми. Ул аңа кирәк булачак. Аны өскә күтәреп куячак. Менә классик, яшь, классик, яшь ир кеше булачак. Йөз ясар. Ә менә монда чәчләре дә бераз агарган, күрәсеңме? Агарган, әйе, мин аны күрдем. Непорядок. Күрсәтмәгез, юк, юк. Бу якка кирәк юк. Ага. Буячакмын, дөрес әйтәсез, әйе. Онытылып, күзләрегезне йомып, менә шулай, менә шулай ял итеп утырыгыз. Мира, синең кулларыңа тапшырам Айдар Садыковны. Уңышлар телим, берничә мизгелдән Алла бирса очрашырбыз. Һәрбер стрижка чәч юудан башлана. Айдар, әйдәгез. Ничек хәлләр, Айдар абый? Хәзер инде Айдар абый түгел ул, Айдар гына. Шулай. Яшәреп киткән. Мин монда, хөрмәтле тамашачылар, теге кардиналь үзгәреш барлыкка килгән дип әйтә алмыйм, ләкин төгәллек өстәгән Мира. Прическа шундый төгәл. Һәрбер чәч бөртеге тиешенчә ятып тора. Кашлар каралган һәм игътибар итегез, ак чәчнең эзе дә калмаган. Ир-ат, менә игътибарны җәлеп итүче ир-ат нинди булырга тиеш иң беренче чиратта? Чиста, пөхтә һәм акчалы. Акчалы. Монысын без сезгә бирә алмыйбыз теге. Менә акчаны алып китегез чемодан белән дип. Ләкин менә бу чисталык, пөхтәлек ул әллә каян күренеп торырга тиеш. Без инде күрдек сезнең шкафтагы носкиларыгызны, ничек саклыйсыз, костюмнар. Һәм шуңа күрә минемчә сез маникюрга каршы булмаячаксыз. Әлбәттә. Ир-атларның тырнаклары да каралган, чиста, пөхтә булырга тиеш. Шуңа күрә дә без хәзер әлеге ир-атлар территориясендә киләсе пунктка күчәбез, ул маникюрга. Ир-атларча маникюр. Ир-ат Ир-ат маникюр эшләтергә тиеш түгел, дип саный кайберәүләр. Һәм ялгыша. Һәрвакыт күз уңында эшли торган һөнәр ияләренә кулларын, бармакларын, тырнакларын тәртиптә тоту хәтта мәҗбүри дияргә була. Маникюр, яхшы прическа, стильле костюм кебек үк тулы имиджның бер өлеше булып тора. Социологик сораштырулардан күренгәнчә, ир-ат маникюры көннән-көн актуальләшә бара. Ир-ат маникюры белән хатын-кызныкы арасында аерма юк диеп уйлау шулай ук дөрес түгел. Ир-атларның тырнаклары авыртуларга бик тиз бирешүчән булганга, көчле затларга европача маникюр төре күбрәк туры килә дип санала. Мондый төр маникюр очлы предметларсыз ясала. Ир-ат маникюры өчен махсус химик препаратлар куллану таләп ителә. Алар хатын-кызларныкыннан аермалы буларак, артыгын ялтырамый, иссез һәм төссез була. Ир-атларның тырнак пластинасы хатын-кызларныкына караганда калынрак булу сәбәпле, маникюрга уртача 40-60 минут вакыт сарыф ителә. Әлеге процедураның бәясе 600 сумнан 2000 сумга кадәр тәшкил итә. Make-up. Ир-атлар белән тапшыру төшергәндә дә әлеге бүлек бар. Бу бүлекне төшереп калдырмыйбыз, чөнки ир-атларга да җиңелчә макияж кирәк була кайчакта. Безнең визажистыбыз үз эшенең остасы Лилия. Лилия, сәлам. Исәнмесез. Син безгә бүген ир-атларга макияж ясау турында сөйләп китәчәксең. Әйе. Минемчә, сәхнә кешесе үзенең тышкы кыяфәтенә бик зур игътибар итәргә тиеш. Чөнки залдан карап торучы йөзләгән кеше Софитлар яктысы, э, видеокамералар, алар барысы да бит тиресенең яхшы кыяфәттә булуын таләп итә. Һәм шуңа да сәхнәгә чыгыр алдыннан артистлар үзләренең битләренә тональный крем, яки, э, яки пудралар э, сөртәләр. Әйе. Шулай иттереп, бернинди дефектлар да күренми. Әйе, чынлап та дефектларын күрми һәм тамашачы үзенең яраткан артистын матур итеп кабул итеп ала. Әйе. Менә нәкъ шуны эшләрбез без хәзер. Ә сез, э, хөрмәтле тамашачылар, карагыз, нинди этаплардан тора әлеге бизәндерү җиңелчә мейк-ап дип атыйбыз без аны. Киттек. Беренче чиратта без биттәге бөтен пычраклыкны мицеллярный су белән сөртеп алабыз. Гасыр каналы оештырган бәйге ахырына якынлаша. Сезнең әле бу зур бүләк уйнатылуда катнашу шансларыгыз бар. tnv.ru сайтына кереп, Фаберлик баннерына басып, бәйгенең бөтен шартлары белән дә танышыгыз. Һәм фотоларыгызны социаль челтәргә урнаштырырга онытмагыз. Бу атна темасы, мәсәлән, Smoky Eyes. Әлеге бәйгенең нәтиҗәләре 23 декабрь көнне туры эфирда тапшыру барышында билгеле булачак. Дуслар, исегезгә төшерәбез, сез мин тапшыруын карыйсыз. Бүгенге героебыз Айдар Садыков. Ул алып баручы хәзер күзләрен кысып утырган, болай торып каплаган һәм э, ниндигә әйләндем икән мин диеп көзгенең ачуын көтеп тора. Э, һәм чын профессионаллар командасы үз эшен башкарды. Кызлар, ачабызмы көзгене? Әйе. Ачабыз инде, озак көттек, ачабыз. Уху! Ачабыз. Ачабыз. Ачыргамы? Ачырга. Куркам. Ачырга. Без инде ачтык. Ну? Кем бу? Берсе нинди төгәл сызыклар барлыкка килгән монда, әйме? Прическа шундый менә ялап ясалган кебек. Миңа ошый. Мира, рәхмәт сезгә. Менә бу пробор миңа бик ошый. Миңа да ошый. Бу проборны калдырырга кирәк, Айдар абый. Калдырырга кирәк. Калдырырга кирәк моны. Без әйттек бит инде, Айдар абый түгел, Айдар бит ул хәзер. Айдар. Просто Айдар. Просто Айдар. Киенергә киттеңме? Хәзер. Хәзер. Да. Хатын танымыйм инде хәзер. Ну, хатын бит яшь. Яшь хатын янында ир-ат та нәкъ аның кебек булып йөрергә тиеш. Дөрес, дөрес. Мондый ир-атка әле бик күп яшь кызлар кызыга. Шулай булгач. Ни, аркасы төз, гәүдәсе ыспа, име, хәзер чәчләр ялтырап тора монда. Супер, супер. Киттек киенергә, салып атыйк бу скитерны. Киттек. Дуслар, бу мин тапшыруы. Минем исемем Гөлназ Сәфәрова, минем янәшәмдә Лениза Черскова, безнең стилист. Ул Айдарга өч образ әзерләп куйды һәм әлеге образларны без аның иң якын кешеләре гаиләсенә тәкъдим итербез. Бу аның яраткан тормыш иптәше. Ә бу сезнең улыгыз Арыслан. Привет. Привет. Әйдә, борылабыз тегендә, теге якка таба. Айдар, без сезне көтәбез. Иң мөхиме, Айдар әйткән иде, Алинә ди минем хатыным ди, зинһар өчен миллированиеңне ясама, миллирование ясама дип җибәрде монда ди. Мин ди әзер экспериментларга, но Алинәгә ошамаячак ди. Алинә мин аңлыйм, миңа да ошамас иде, әгәр дә ирем миллирование ясатса. Шуңа күрә без кара, нинди нинди бруталь ир-ат ясадык, а? Яшәрдеме? Шәпме? Ну шәп бит, әйме? Мне очень нравится. Как всегда, наш любимый классический серьезный стиль. Ага. Наши любимые шарфики. Да. Портфель. Ему, да, очень любит портфели. Очень здорово. Шундый элегантный casual, универсальный джинсы, зауженный э, стильдә, бик матур. Минемчә, менә 40 э, яшьтән узган э, шундый эшлекле ир-атларга, җитди ир-атларга нәкъ менә шушындый джинс чалбарлар сайларга кирәк тә, әйме? Алар теге джинсы кебек күзгә ташланып тормыйлар, зәңгәр генә, бик шундый классик стильдә, матур. Айдар Садыков спорт шик стиленнән каршы алабыз. Бу инде салкын кышка әзерләдек без Айдарны. Ну, мы как раз много гуляем, так что нам это все очень подходит. Бик актуаль шундый яшьләрчә свитшот. Свитшотта ялтыравыклы хәрефләр һәм ул яшьләрчә стиленә якын һәм ул бөтенләй икенче була монда. Шундый спортивный, заманча, стильле һәм җиңел һәм парка. Парка шулай ук бик актуаль өске кием һәм аның төсе хаки төсендә. Менә карагыз, стильле, зәвыклы һәм иң мөхиме зыялы ир-ат басып тора безнең яныбызда. Менә барыбер дә, Айдар, зыялылык, укымышлылык ул күзләргә чыга, кешенең фикер йөртешендә күренә. Һәм менә Лениза белән без бүген әлеге зыялылыкны, әлеге баштагы яшьлекне бөтенесен бергә шушы симбиозны эшләргә тырыштык. Һәм минемчә, килеп чыкты. Менә бу кешегә сез 50 яшь бирә аласызмы? Юк. Әлбәттә, юк. Шуңа күрә без бер әйттек бу яшьне, бүтән әйтмибез дә. Айдар, бары тик уңышлар телибез. Алла бирсә, сезне тагын телеэкраннарда күрергә язсын. Яшь, э, шундый җилкәнчек. бөтен нәрсәне булдыра торган креатив Гафу итегез, аһа. Ә мин озак шундый үзем образымны бүген таптым. Рәхмәт сезгә, Гөлназ, сезгә беренчедән инде Ленизага, безнең стилистыбызга һәм бөтен командагызга үз исеменнән һәм безнең гаилә исеменнән рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. И менә өйгә кайткач чәй эчәрсез. Менә рәхмәт сезгә, Гөлназ Сафарова. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Рәхмәт. А, улым, тот әле, тот әле. Бер минут. Ә хәзер карагыз программаны мин. Менә шулай, менә шулай тәмамлыйбыз без тапшыруыбызны. Мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән саубуллашам. Айдар Садыков, Лениза Черткова һәм аның гаиләсе. Сау булыгыз.